Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Яңа гасыр каналында Ком сәгате тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябызның кунагы танылган драматург, режиссер, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, Әкият Курчак театрының сәнгать җитәкчесе Илгиз Зәйниев. Илгиз әфәнде, исәнмесез? Исәнмесез. Илгиз әфәнде, мин әле сезнең Муса Җәлил исемендәге дәүләт премиясе лауреаты икәнегезне әйтергә онытып торам икән. Менә мактаулы исемнәр дигәннән сүзне шуннан башлыйк әле. Сезнең бер цитатыгызны укып китәсе килә. Менә бу мактаулы исемнәр турында. Дәрәҗәле исемнәргә килгәндә, миңа калса, гомумән ул исемнәрне күптән алып атарга кирәк. Ул бит совет заманында кешеләрне бушлай эшләтү ысулы. Аңламча, сез инде советчыр баласы түгел, шулай бит. Совет заманында, аңлы заманы. Аңлы заманы инде Яңа Россиядә. Менә мондай фикергә килү ул сездә ничек барлыкка килде менә шулай? Чөнки ул бит менә карагыз, ул барыбер җитәкчелектән тора. Син кая эшлисең, мәсәлән, ул театр булсынмы, ниндидер институт фәлән булсынмы, кая эшләсәң дә, ул бары синең җитәкчеләреңә бик каты бәйле һәм ништер ул җитәкчеләр төрле булырга мөмкин. Ул аны кайгыртырга мөмкин, кайгыртмаска мөмкин. Ул гомумән сиңа былай гына да бәйләнергә мөмкин. Монда кеше факторы бик көчле. Шуңа күрә ул кемнеңдер дәрәҗәле исемнәргә исе китми, мәсәлән, кемдер аны бик аласы килә. Ул алалмаса, ул бик эштән янып киеп йөри. Аннан авырый башлый һәм шуның белән юк нәрсәгә вакыт күп китә. Күп китә, сәламәтлек югала кешенең. Бу минем фикерем. Шуңа күрә миңа калса кешенең менә эшләнгән икән, эшләнгән эшеннән чыгып аның эше һәм дәрәҗәсе бәяләнергә тиеш. Ул ниндидер анда халык артистымы, халыкныкы түгелме? Безнең бик күп халык арасында чын халык артисты булып та анда исеме булмаган кешеләр бар. Халык белмичә дә халык артисты булган кешеләр бар. Мәсәлән, ул инде халык артисты исеменә килгәндә. Шуңа күрә бу булмаса, миңа калса әйбәтрәк булыр иде. Менә сез бүгенге көндә үзегез җитәкче. Әйе. Ничек уйлыйсыз, җитәкче буларак хәзер? Җитәкче буларак без моны Аллаһка шөкер барысында эшләргә тырышабыз, чөнки мин әйтәм бит, мин беренче көннән җитәкче булган кеше түгел бит. Мин башта артист булып та эшләдем, студент булып та театрда эшләдем, режиссер буларак та эшләдем. Һәм моны ничек коллектив эчендә ничек кабул иткәннәрен беләм. Шуңа күрә кешеләр безнең коллективта Аллаһка шөкер мин арга ничә ел дәвамында хәзер әйтеп киләм. Сез ул турыда уйларга тиеш түгел, бу безнең эшебез, без хәлебездән килгәнчә аны эшлибез, башкарабыз дип. Һәм Аллаһка шөкер без елда ниндидер безнең артистлар, коллективтагы кешеләр ниндидер мактаулы исемнәр алып килә. Без инде менә совет чоры дип искә алдык. Берникадәр әйме? Сез совет чорында тусагыз да, шулай да сез инде Яңа Россия чорында тәрбияләнгән буын. Советлар Союзы таркалганда әле сезгә ялгышмасам 4 яшьләр тирәсе булгандыр. 87-нче ел. 87, менә шул 91-дә таркалса, инде шул 4 ел тирәсе. Менә сезнең өчен Октябрят, пионер, комсомол, коммунист дигән төшенчәләр, алар нәрсәдә булса, ниндә булса әһәмияткә иямы бүгенге көндә? Тәрбияви яктан караганда дип әйтәм. Бүгенге көндә мин билгеле буларны берсе дә миңа эләкмәде, ләкин мин апаларны әле хәтерлим, пионер галстугы тагып йөргәнне һәм үземне дә киләчәктә шулай йөрермен дип уйлаган вакытларым. Нишләптер менә күңелдә калган, күз алдында калган әби апаларның пионер галстугын самаварга утюклаганым, истә калган. 13-нче ел булгандыр инде. Бәлки авылга бит инде ул әле сыр таралса да, бәлки авылда әле аны саклап килгәннәрдер берничә ел. Ничек мин анда 3 яшьмдә, 3-4 яшьмдә, 2 яшьтә истә калдым икән, белмим. Гомумән тәрбия ул вакытта инде системалы тәрбия булган һәм мин Советлар Союзының начар дип әйтмим, аның бик күп яклары, системага салынган яклары, бик әйбәт яклары да булган һәм аларны билгеле саклап калырга без тиеш булганбыздыр. Кайбысын югалтылды ул, әле ул кайтыр дип уйлыйм мин.
Һәм гомумән алганда, әгәр дә бик күп кешеләр нәрсәгәдер ышана икән, бу әйбергә мен калса хөрмәт белән карарга кирәк. Сиңа үзеңә ошамаса да. Мәсәлән, миңа ул ошамый ди, ләкин анда миллионлаган кеше ул әйбергә табынамы анда яки хөрмәт белән карыймы, син дә аңа хөрмәт белән карарга тиеш шул әйбергә. Ягъни бу очракта ашчылык күпчелеккә буйсына булып чыга. Бу инде совет системасының бер законы бар иде бит шундый. Буйсына микән? Буйсынудан түгел, син бит аны үзеңнең тормышыңда кабул итмисең. Мәсәлән, кешеләр хөрмәт иткән әйбергә нәрсәгә пычрага торга, шул гына монда. Син яшәмә алай, сиңа алай ошамый икән, син яшәмисең алай, ләкин кемнеңдер шулай яшәсе килә икән, ирекле булырга тиеш. Шуның белән дә яңа Россия һәм демократия шунысы белән әйбәттер дә, һәркем үзенчә яшәргә, һәркем үзе теләгән әйбергә табынырга һәм үзе теләгән кадәр ирек алырга мөмкинлек. Монда инде система турында сүз чыккан икән, дәвам итеп менә бар безнең сәнгать әһелләре совет чорында тәрбия алган, совет чорында үскән. Бүген инде сезнең буын, яңа Россия буыны дип әйтик, башка тәрбиядә үскән. Менә сәнгать ягыннан килгәндә, иҗат ягыннан килгәндә, менә ике буын арасында каршылыкларны сез сизәсезме, бармы алар? Ул миңа калса дәүләт нинди төзелештә генә булса да, ул Советлар Союзымы, Россия империясымы, хәзерге Россиямы, ул гомумән буыннар каршылыгы ул илнең үзгәртеп корылуына карамый ул. Ул һәрбер буын, менә СССРда ничә ел булган, шуның эчендә дә без бит 60-нче диләр, 60-нчы елда булган, һәм анда сугыштан соңгы чорлар, алар үзара да бик нык аерылалар, һәм төрле буын ул гомумән алганда барыбер төрлечә уйлый. Дәүләт төзелешенә ул берничек тә кагылмый миңа калса. Монда билгеле ниндидер тәрбияви ягы аерылырга мөмкин. Ләкин миңа калса Советлар Союзы вакытында идеология көчле булган, ләкин шулай да һәрбер өлкәдә профессионаллар булган. Шул чорда язылган бик зур әдәбиятны алсаң, мәсәлән, анда төзелеше ягыннан әдәби әсәрләр, алар нык, чын әсәр, кинолар шулай ук, ул профессионально төшерелгән. Фундаменталь. Һөнәри яктан анда бәйләнеп булмый. Син ул әсәрләрнең идеологиясе белән килешмәскә мөмкинсең, ләкин син аның һөнәри ягына анда кагылырлык түгел. Хәзер киресенчә миңа калса, хәзер менә һөнәри як бөтен өлкәдә дә һөнәри як аксый, бик көчле аксый. Бу нәрсә белән аңлатыла? Бу нигезле белем бирүдә миңа калса. Менә заманында татар театр дөньясында Туфан Миннуллинның әйтик исеме ни дәрәҗәдә популяр танылган булса, бүгенге көндә Илгиз Зәйниевның шуңа ошашлы исемен без еш ишетәбез, ул еш яңгырый. Менә бу фикер белән син үзең инде бүгенге көндә килешәсеңме? Мин алай үземнең ничек дип әйтим, үземнең урыным турында уйларга тырышмыйм. Халык күңелендәме, ул тарих эчендәме, ничектер. Мин эшлим, мин ничек хәлемнән килгәнчә һәрбер алынган эшемне тырышып эшләргә тырышам, үземнең ничек бирелгән сәләтемнән, мөмкинлекләремнән чыгып, ансы инде тарих үзе билгеләр, кешеләр үзләре билгеләр. Ләкин Туфан абый минем иң яраткан шәхесләремнән, хөрмәт иткән шәхесләремнең берсе, һәм мин студент чакта да, мәктәптә дә аның әсәрләрен без куйган да булды, уйнаган да булды. Хәзер режиссер буларак та аның әсәрләрен куйганым бар. Мин аны бөтен яклап та хөрмәт итәм. Кеше буларак та үз сүзен ныклап әйтә белә торган һәм менә чын җегет булган кеше буларак, җегетлеге өчен мин аны яратам, күңелендәге әйткән сүзен тота торган кеше буларак яратам, хөрмәт итәм Туфан абыйны. Ул минем тормышымда бүген дә бар. Бүген дә бар һәм ул күп сорауларга җавап бирә әле бүген дә дип әйтергә кирәк. Минем өчен Туфан абый бер кая китмәде. Менә безнең бүгенге көндә тамашачыбыз, татар тамашачысы турында сүз бар инде, әлбәттә, ул Галиябануга йөри, ул Казан сөлгесенә, ул Зәңгәршелгә, ул Гыргыри киюләренә һәм башкаларга. Менә ни өчен безнең тамашачы шул ук Илгиз Зәйниевка, анда Имаметдиновка, Бекшәнтәевка, Әюповка йөри дип әйтә алмыйбыз. Әллә бармы андый тамашачыда?
Мында тагын бер уңайсыз хәлгә мине куясыз, бераз үзем турында сөйләргә тиеш булам. Миңа калса, менә сез атап киткән кешеләрне Мин мисал өчен әйттем, барлык режиссерларны санап чыгып булмый, һәм барлык спектакльләрне дә. Монда сорау шул гына, ни өчен тамашачы спектакльнең исеменә карап йөри дип әйтәгәйме? Аны куйган режиссерга түгел. Бәлки алдашалардыр, ләкин миңа сатучылар әйтә, Илгиз Зәйниев кем куйган дип сорыйлар. Менә бар микән тамашачы дип сорау? Бар. Миңа калса Туфанның да үз тамашачысы бар, Фәрит абыйның бар да бар, билгеле. Инде минем дә үз тамашачым бар. Шулай Айдар Җаббаровның мин атарым, аның үз тамашачысы бар. Һәрбер режиссерның, ниндидер төпле эшли торган режиссерның үз тамашачысы бар. Билгеле ул кемнеңдер ул күбрәк булырга мөмкин, кемдер ул таррак өлкәдә эшитә, ул автоматик рәвештә аның тамашачысы анда миллионнар була алмый, ул чөнки башкача фикерли торган кешеләргә мөрәҗәгать итә үзенең иҗаты белән. Шуңа күрә сез тамашачы иң яраткан исемнәрне атап үттегез миңа калса. Бу очракта менә тамашачыга беренчел пьеса, спектакльме, әллә инде менә бу режиссерның фикерләве, аның куелышы кызыклы булып чыга. Минемчә берничә төркемгә бүләргә була. Берсе аның гомумән театрга йөртә тамашачы, ул күбрәк жанрга йөри. Менә кемдер драма ярата, кемдер мелодрама ярата, кемгәдер комедия кирәк. Менә алар күбрәк шуны карыйлар, нинди жанрда икән. Икенчесе, ул инде театрга ничектер аңлы рәвештә һәм һәр даим йөри торган кешеләр, алар инде айрым режиссерларга яки авторларга яки инде кем уйнаганына карап йөри торган, инде сайлап йөри торган кешеләр. Ягъни югарырак зәвыклы дип әйтергә буламы бу очракта тамашачы? Монда мин алай кемдер кимсетеп, кемдер күтәреп әйтмәс идем. Гомумән үзләренең театрга аңлырак рәвештә йөри торган, вакыт үткәрер өчен генә түгел, күңел ачыр өчен генә түгел, әмма ничектер үз вакытларын төплерәк планлаштыра торган кешеләр миңа калса. Илгиз Зәйниев драматург буларак пьесасы куелмаган театр һәм Илгиз Зәйниев режиссер буларак спектакль куймаган театр әле калды микән? Драматург буларак татар театрлары арасында юк калмады. Бөтен театрларда Аллага шөкер каядыр күбрәк, каядыр бер әсәр булса да куелды. Һәм мин бик рәхмәтле безнең театрларга. Бу бөтен Татарстан театрлары, дәүләт театрларын алсаң, бөтен дәүләт театрлары һәм шулай ук Туймазы Башкортстанда, Нур театры Уфада, Орынбурда Мирхәйдәр Фәйзи театры. Мин аларны барлык театрларында хөрмәт итәм, яратам һәм бик рәхмәтле үземнең иҗатыма мөрәҗәгать иткәннәр өчен. Режиссер буларак бөтен театрларда эшләп карыйсым килә. Минем бүгенге көндә күпчелек театрларда эшләдем, ләкин әле бар. Сезгә нәрсәсе кызыклы менә шушы башка театрларда да эшләп карыйсы килә дигән? Чөнки бөтен җирдә, бөтен яңа җирдә беренчедән ул син үзеңне ниндидер таныш булмаган җиргә ташлыйсың һәм инде ул ничектер үзең өчен яңалык була, яңаша эшләргә туры килә. Синең миең активрак эшли башлый, чөнки син әзер түгел менә бу кешегә, аларның аңлавына яки аңламавына әзер түгел, инде башкача фикерләргә тиешсең син. Шунысы белән кызык һәм гомумән минем бөтен татар артистлары белән танышып чыгасым килә, ничектер һәр театрның атмосферасын тоясым килә. Алар аерыла һәрберсе. Бүгенге көндә мин Әлмәттә куйдым, Минзәләдә куйдым, Чаллы татар драмасында куйдым, Курчакта куйдым, Тинчурин, Кариев театры, Камал театры, рус театрларында да бар. Үзебезнең әкияттә, Аллага шөкер, бөтенесе. Түбән Кама, Буа куймаган Татарстанда әтнә менә язга әтнә белән килешкән, икенче булып бетер, исән сау булса, Алла теләсә алар белән эшлибез. Моннан 4 ел элек әйтелгән фикерегез, татар җәмәгатьчелеге минем драматургия белән таныш түгел дип саныйм. Менә 4 ел вакыт үткән,
Бүген ничек уйлыйсызмы, нидә булса күзаллаулар бармы? Илгиз Зәйниевның драматургиясе белән җәмәгатьчелек бүген ни дәрәҗәдә таныш микән? Бу фикер шуннан чыгып әйтелгән иде, чөнки күпчелек театрларда мен менә куелды әсәрләр дип әйттем, ләкин алар күбесе менә комедия, мелодрама, шундый жанрдагы әсәрләр һәм күп кеше минем пьесаларны укып карамаган кешеләр, алар уйлыйлар, Илгиз комедия гына яза дип. Мин комедияны бик яратам һәм бу иң авыр жанр дип саныйм комедияны. Ләкин минем драма әсәрләрдә бар, трагедиялар да бар, башка. Ул инде билгеле, ул жанрның аудиториясы кимрәк, шуңа күрә театрлар күбрәк комедия, мелодрама жанрына мөрәҗәгать итә. Һәм шунлыктан чыгып әйтелгән фикер иде бу. Менә безнең тамашачыларыбыз, алар минем драмаларны, трагедияларны белмиләр. Ләкин менә соңгы берничә ел эчендә безнең хәзер менә Буада куелды Борһан йорты. Тинчуринда мин үзем Мәдинәне куйдым. Күпмедер элеш алар әкрен танышалар. Бигрәк тә шул Мәдинә әсәреннән соң, мәсәлән, күбесе Илгиз монда әйбердә язам икән дип, теге минем бер курыкканым иде Мәдинәгә, теге Мәхәббәт ФМнарны караган тамашачы, шун Илгиз Зәйниевның комедиясына килербез дип, алар трагедияга эләгеп, кәефләр төшер дип курыккан идем. Шуңа күрә интервьюларда да әйттем, менә сез Илгиз Зәйниевка килмәгез, мен таныш түгел әйбергә килегез дип. Инде жанр турында сүз чыккан икән, минем соравым әле ул соңрак, инде менә бу урында мөгаен бирергә кирәктер. Шулай да менә үз эшчәнлекләренең башлангыч чорында, шул ук театрлар булмасын, шул ук драматурглар булмасын, алар ешрак менә шушы комедия жанрына игътибар итә. Комедия жанры өстенлек итә дип әйтәсем килә. Менә бу нәрсәдән килә? Сезнең иҗатта да ул менә шулай шагыла дип әйтергә була, комедия жанрына өстенлек бирү. Комедия, чөнки тамашачы таләп итә, менә тормышың авыр булган сайын, тагын театрда да килеп сиңа, театрда да тормышың бик авыр синең дип кайтарып җибәрсәләр, ул бит инде нишләргә? Кая да булса кешенең килеп онытыласы килә. Ләкин без, мәсәлән, комедиялар эшләсәк тә, барыбер анда фикер салырга тырышабыз. Һәм ул фикерләр, бәлки, ниндидер үзебез аны тирән дип санаган фикерләр, комедия тышлыгына төреп биргәндә, бәлки кешенең күңеленә әле тизрәк тә барып җитәдер, җиңелрәк тә барып җитәдер. Һәм кеше аны беренче тапкырдан аңламаса, аннан соң уйланып җиргәннән соң да аңлыйдыр. Трагедияга яки драмага ул гомумән килмәскә генә мөмкин. Һәм ул синең бик фикерләреңә ишетми дә калырга мөмкин. Шуңа күрә монда уйларга кирәк. Ләкин комедия белән комедияның да аермасы бик зур миңа калса. Монда начар жанрлар юк, начар эшләнгән спектакльләр, әсәрләр, пьесалар яки кино булырга мөмкин. Комедияны ул бигрәк тә аны бик нечкәлек белән эшләргә кирәк. Менә кешене көлдерергә бер яктан авыр түгел. Икенче яктан ул бик кыен эш. Чөнки менә кеше көлгәннән соң үзенең көлгәннән уялмаска тиеш. Чөнки аны төрле сулар белән көлдерергә мөмкин. Ләкин кеше башта көлергә, аннан соң мин шулай бердән көлдем дип уялырга мөмкин. Менә ул кеше үзеннән үзе уялмаслык итеп көлдерә белергә кирәк кешене. Драматург буларак сезнең беренче пьесагызны сәхнәгә сезнең укытучыгыз Фәрит Бикчәнтәев мендерә. Шулай бит? Бу Уфа Нур театрында. Сезгә әле ул вакытта 18 яшь тирәсе генә. Әйтегез әле, менә Фәрит Бикчәнтәев әлеге пьесагызны ул сезнең укытучыгыз буларак аванс рәвешендәрәк куйдымы? Әллә инде шын мәгънәсендә сез аны җитлеккән сәхнә әсәре итеп санадыгызмы ул вакытта ук? Бу әсәрнең тарихы шундый, ничек дип әйтим. Без укыганда, без беренче курста укыйдык. Фәрит абыйның тагын бер курсы бар, алар 4нче курста укыйлар иде. Алар Нур театры өчен җыелган курсы. Һәм алар актерлыкта 4 ел укыйлар. Чыгарылыш курс. Аларга Нурга киткәнчтән беренче булып бөтен курслары белән уйный торган спектакль кирәк. Һәм шуннан соң алар мин инде мәктәптән бирле язам, һәм алар минем язганны беләләр. Җегетләр минем белән бергә яшиләр, без бергә яшидек. Һәм алар әйдә безгә язалар дип, алар үзләре курслары белән Фәрит абый белән бергә ниндидер сюжет уйлап чыгарган булганнар. Миңа шуны сөйләделәр, һәм шул сюжет нигезендә мин ул әсәрне яздым.
Аннарсың алар аны куя башладылар. Шуннан соң Фәрит абый алар белән китте җәйкене Уфага, алар инде диплом алып киттеләр Уфага, анда репетициялары барды. Мин Уфага чакыртып алдылар, без Уфада тагын төзәттек, өстәдек, сыздык, төзәттек дип әйтергә кирәк. Һәм шулай ул әсәр әкрен-әкрен генә туды. Бу жанр ягыннан тамашачыга аңлашылсын өчен, әйтәм, кайдыр Казан егетләре сегментында дип әйтергә кирәк, шул жанрда. Һәм әлбәттә ул әсәрләрне, мәсәлән, ул укып утыра торган әсәр түгел. Аны укып утырырга, белмим, бик каты яратырга кирәктер, пьеса укый торган кеше булырга кирәктер, андый әсәрләрне укып утырыр өчен. Чөнки ул сценарий, ул әдәби әсәр түгел, ул театр өчен шимал. Һәм билгеле, Фәрит абый күпмедер дәрәҗәдә моны аванс белән дә куйгандыр, үзеннән сорарга кирәк әлбәттә. Ләкин ул драматургиядә кытлык булганнан да килгәндер миңа калса. Ләкин бу әсәр ул куелганнан соң тагын 4-5 театрда куелды. Хәтта ул тәрҗемә ителеп Уйгыр театрында Казахстанда куелды. Чөнки ул дөрестән дә яшьләр өчен ниндидер комедия, музыкаль комедия, ул бик популяр жанр дип әйтергә кирәк. Әгәр мин үз режиссерымны тапкан булсам, драматург кына булып калган булыр идем дигәнсез бер вакытны. Менә сезнең режиссер, беренче режиссер дип әйттек инде, менә Фәрит Бикшәнтәев. Ул сезнең режиссерыгыз була алган булыр иде микән? Мен калса Фәрит абый кебек профессионал, ул теләсә кайсы драматургның үз режиссеры була алыр иде. Менә сезне бүгенге көндә драматурглар арасында үз режиссерым дип санаучылар бармы? Андыйлар бармы? Илгиз Зәйневтер. Кайбер сәнгать әһелләре, шул вакытта әдәбият галимнәре дә драматургияны әдәби жанр итеп санамыйлар һәм әдәби жанр буларак шикләнеп карыйлар дип әйтик инде, әйеме? Менә сез ничек уйлыйсыз? Ул чыннан да әдәби жанр әллә түгелме? Әллә ул менә сез әйтеп киттегез бит әле, минем беренче пьесам ул сценарий иде дип кенә. Әллә ул сценарий язуынамы? Төрлесе бар. Әйтәм бит, төрле әсәрләр бар. Кайбер әсәрне укырга, мәсәлән, шул Туфан абыйның анда Әлмәндәрне мин укып кына да утырырга бик рәхәт булыр иде миңа. Мәсәлән, бар кайбер әсәрләр, аларны укып торудан дөрестән дә мәгънә юктыр. Ләкин безнең прозада да укып торырга кирәкмәстәй әйберләр күп, шигъриятта да байтак. Шуңа күрә әзрәк укыган сайын сайланасың, беләсең, чын пьеса, ул чын драматургия, ул әлбәттә әдәбият, чын драматургия. Ул ниндидер театрда куелыр өчен язылган яки анда ниндидер заказ белән язылган әйбер түгел, ә менә чын мәгънәсендә автор утырып ниндидер фикер җиткерергә дип язылган әйбер, ул әлбәттә әдәбият минем өчен. Менә сез үзегезнең язган драма әсәрләрегездән барысында драматургия, әдәби жанр буларак саныйсызмы, әллә бармы анда күпмедер дәрәҗәдә? Юк, мин алай үземне бәйләгәнем юк, ләкин тотып укырдай әсәрләр бардыр дип саныйм. Сез балачактан, мәктәп елларыннан, ялгышмасам, кино режиссеры булырга да теләгәнсез. Менә бу теләк ул күңел турында инде хыял гына булып каламы, әллә аның тормышка ашырга мөмкинлеге бар дип уйлыйсызмы әле? Бу теләк планнарда, Алла теләсә исән сау булсак, билгеле монда берникадәр тәҗрибә тупларга һәм аерым үзлектән булса да белемне арттырырга кирәк, чөнки бу спецификалы жанр һәм анда үзеңне ничек тотырга кирәк икәнен аңларга кирәк. Ләкин планнарда бар, менә хәзер театрны ныклап торып, үзебезнең әкият театрын бер калыпка салып бетергәннән соң, Алла теләсә, ничектер инде ул ныклы адымнар белән
инде миннән башка абынмыйча күпмедер вакыт бара ала торган икән сизгәннән соң бу планнарны тормышка ашырга исәплим. Нинди формада булыр, белмим, ләкин бу хыял гына булып калмас дип өметләнәм. Моннан 7 ел элек әйтелгән фикерегез, драма әсәрләре язарга вакыт аз кала. Бүген вакыт белән дуслык дишек, драма әсәрләренә вакыт каламы юкмы? 7 ел элек әле мин аңламаганмын икән, бик күп вакытым булган. Хәзер ул вакыт гомумән юк дип әйтергә кирәк. Чөнки 7 ел элек мин режиссер гына идем. Хәзер театр җитәкләгәчтен. Бүген димәк, бүген бөтенләй вакыт юк дигән сүзме бу? Язарга. Менә күңел өчен язып кына утырырга вакыт юк, кызганычка каршы. Белүебезчә, инде безнең менә бу театр тарихыннан да, безнең татар театрында, драматургиясында 2 дистәгә якын безнең менә шундый төпле, нигезле, фундаменталь пьесаларыбыз бар. Шулай бит, әгәр дә карасак, алар күбесе театрларның репертуарларында бүгенге көндә. 20 ел инде. 20 генә ел. Аларның инде күпчелеге шул театрларның бит инде репертуарларында безнең бу әсәрләр бит инде безнең шактый күп дистә еллар элек язылган. Шуңа да карамастан тамашачы аларны яратып кабул итә, ул спектакльләргә йөри дип әйтергә кирәк. Менә драматургия ягыннан караганда, язылышы һәм сәхнәгә куелышы ягыннан караганда, ул пьесалар бу ни дәрәҗәдә бүген заманга яраклы, ни дәрәҗәдә аларны яраклаштырырга кирәк сәхнәгә һәм тамашачыга. Мәсәлән, без Галия Бануны бит инде шул Зәңгәршәнле моннан 30-40 ел элек ничек куелган, шулай итеп кенә куймыйбыз, шулай бит. Әгәр дә ул чын әсәр икән, алар бүгенге көнгә кадәр ул 100 ел элек язылган әйбер бүгенгә кадәр сакланып килгән икән, димәк, дөрестән дә ул чын әсәр, биек әсәр һәм ул чын мәгънәсендә әйбәт итеп эшләнгән әсәр. Шуңа күрә ул бүгендә куела, бүгендә актуаль. Әгәр биек әсәрләргә ул һәр вакытта автор үзе белеп яки белмичә ул анда ниндидер бик күп темалар сала. Ул темаларның бүген аның берсе актуаль булырга мөмкин. Иртәгә гомумән икенчесе бәреп чыгарга мөмкин актуальлеккә. Шуның белән ул әсәрләр яши бирә. Мәсәлән, Галия Бану 10 елдан 10 елга Камал театрында куелып килгән. Аның соңгы куелыш мин куйдым 14 елда, соң ялгышмасам 3 елда, 16дан шунда. Менә 10 елдан 10 елга куелып килә Галия Бану. Зәңгәршәл шулай ук Марсель абый гына 3 тапкыр куйган, Фәрит абый куйды 1 тапкыр. 12 елда менә соңгы куелыш. Тагын безнең кыю кызлар бар, шулай комедиялардан куела торган Башмагым әсәре бар. Шулай ук Туфан абыйның кайбер әсәрләре. Алар менә драматургия ягыннан, язылышы ягыннан, ни дәрәҗәдә аларны бүгенге тамашачыга яраклаштырырга кирәкме, юкмы? Туры киләме яраклаштырырга? Бу төрлечә инде, күбесен кыскартырга туры килә, әзрәк кыскартырга туры килә. Кыскарту нәрсәдә, монологларны кыскартуда? Кай вакытны, мәсәлән, мин анда Карим Марсель абый ничек куйганны, ул пәрдәсе белән алып атырга да мөмкин. Анда 5 пәрдәле пьесалар, һәрбер пәрдәсе бер спектакль кадәр ул вакытта бит язылган итеп язылган. Һәм шулай ук, мәсәлән, бүгенге көндә совет идеологиясе ул комачаулый ярылып яткан, алар мәҗбүр булганнар шулай язырга, аны алып атырга туры килә. Шулай ук, мәсәлән, диннән көлү. Аларында ул кемгәдер бәлки кызыктыр, миңа мәсәлән кызык түгел. Мин беренче чиратта аларны чистартам ул әйберләрне. Ягъни ул пьесаларны чистартырга туры килә. Әлбәттә. Инде ниндидер аны заманлаштыру, заманлаштырмау, ничектер аны традицион формада кую яки яңаша иттереп кую, ансы инде һәрбер режиссерның, театрның үз эше, алар ничек дип саныйлар, шулай эшләргә тиеш. Менә татар дөньясында әлегәчә минем уйлавымча инде җавап табылмаган ниндидер бер бәхәс бара. Бу режиссерлар белән драматурглар арасында. Драматурглар, режиссерлар әйтәләр, бер яктан менә бүгенге көн таләпләренә җавап биргән шундый яхшы, саллы пьесалар сәхнәгә куярга аз яисә юк дәрәҗәсендә дип.
Инде учратында драматурглар аларга җавап кайтара, без язабыз, андый без пьесалар бар, әмма ләкин аларны режиссерлар бикләп алмыйлар, куерга теләмиләр мәгънәсендә җавап кайтаралар. Менә сез бу бәхәснең ике ярында да торасыз. Сез режиссер да, сез драматург да. Менә бу бәхәстә хаклы кеше бармы, юкмы? Мен бу бәхәснең ике ягында да торам. Шул вакытта бер ягында да тормыйм, дөресен әйткәндә. Чөнки мин үзем өчен шундый юл сайладым. Мин кемнеңдер мине куйганын көтеп утырырга яки сорап йөрергә андый минем теләгем юк. Шуңа күрә мин үзем режиссер. Әгәр дә минем нәрсәндер куясым килә икән, яки мин драматург нәрсәндер язасым килә икән, мин язам һәм аны театрга тәкъдим итәм. Ешрак театр гомумән үзе миңа әйтә, нәрсә чакыралар куерга, нәрсә куер, нәрсә кирәк сезгә дип сорыйм мин. Үзеңнең кем берәр нәрсә дип сорыйлар. Аларның күпчелеге шулай куелган. Гомумән теге мәсьәләгә килгәндә, драматурглар хаклымы яки режиссерлар хаклымы, монда атта да бардыр, тәртәдә дә бардыр. Монда бер яклы гына була алмый ул. Гомумән миңа калса, ничектер монда балачак кебек бер-береңә үпкәләп йөрү гомумән дөрес түгел. Беренче чиратта ул бит менә балтастасы, ул балтасын тота да эшли тыныч кына. Аңа беркем кирәк түгел. Без бит кеше белән эшлибез. Шул композитормы, режиссермы, артистмы, драматургмы, безгә кешеләр белән эшләргә туры килә. Шуңа күрә, әгәр дә син кеше белән аралаша белмисең икән, беренче чиратта, инде элемтә булдыра белмисең икән, бу бит шулай ук бик мөһим әйбер. Әгәр дә син режиссерлар белән сөйләшә белмисең икән, әгәр дә син режиссер, драматург белән сөйләшә белмисең икән, яки композиторлар белән ничектер сөйләшә белмисең икән, аралаша белмисең икән, бу кем гаепле соң моңа? Әгәр дә син бөек әсәр язган икән, син ләкин аралаша белмәсәң, моның бернинди гаҗәбе юк, аны кем син өеңә барып эзләп табып алырга тиешләрме? Яки ничек ул, каян белергә тиеш аны кеше? Шуңа күрә монда әз генә кеше арасына чыгырга, театрларда нәрсә барлыгын, бүгенге көн сулышын, диалогта булырга дип әйтәсез. Әлбәттә, үзең турында гына уйларга түгел, менә театр турында уйлый башласа бөтенесе, театрга нәрсә кирәк икән дип. Менә шунда миңа калса, ул проблемалар шишелер иде. Менә мин бу драматургны яратам, яратмыйм түгел, мин бу режиссерны яратам, яратмыйм түгел. Мин театрны яратам һәм мин театрга хезмәт итәм. Мин карыйм, бүгенге көндә театрга нәрсә кирәк икән. Аны аңлар өчен театрга йөрергә кирәк. Театрда тамашачыны әзрәк күрергә кирәк. Алар нәрсәне ярата, нәрсәне яратмый. Һәм нәрсә җитмәгәнен аларга. Шуннан соң шундый әсәр язарга, яки куерга, шундый әсәрне эзләп табырга һәм куерга. Автор булара үз әсәреңнең драматург буларак язу һәм үз әсәреңне режиссер буларак кую. Менә монда аның плюслары, минуслары. Сез бит инде менә бер аны язганда, драматург буларак язганда, инде кичерешләр була, дулкын шунда әйеме. Һәм инде кабаттан аны сәхнәгә кую. Ул ни дәрәҗәдә катлаулы, яисә ни дәрәҗәдә уңайлы, җайлы? Моның төрле ягы бар инде. Бер яктан син нәрсә кирәк икән, режиссер буларак үзеңә нәрсә кирәк икән, һәм бу әсәрдә нәрсә җитешмәгәнен аңласаң, син аны яза аласың. Башка кешене куйганда, башка кеше әсәрен, син ул кешегә аны аңлатып бирә аласыңмы әле, аның шулай дөрес икәнлеген? Менә ул бит мин яздым, мин моның бер өтерендә төзәтмим диергә дә мөмкин. Менә шулай ничек язылган, шулай куегыз диергә мөмкин. Яки син арга аңлатасың, ул син дөрес аңламый, язып алып килә, ул дөрес түгел. Тагын язып алып килә, тагын дөрес түгел. Алай да булырга мөмкин. Шуңа күрә үзеңне үзең куйганда, бу каршылык юкка чыга. Бу каршылык юкка чыга. Ләкин үзең белән, әгәр дә син чынлап үзеңә дөресен анда Илгиз, син нәрсә монда начар язгансың, яки чынлап аны әйтә аласың икән, үзеңә гашыйк булып шашып җөрмисең икән, бу берничә комачауламый һәм ул дөресрәк тә. Тарихка карасагыз, Тинчурин үз әсәреннән үзе куйган, беркем дә Тинчуринга эшләп торам дип сорау бирмәгән, әйме? Анда Фәтхи Бурнаш та куйган, башкалар да куйган. Һәм кинода да, мәсәлән, Тарантинога барып әйтеп кара, нишләп үз пьесаларын, сценарийларыңнан төшерәсең дип. Чөнки ул менә күпчелек очракта без бит пьесаны менә ул шималмы, әле әдәби әсәрме дигәннән,
Biz аны театр үшін язабыз, театрда қойылсын үшін язабыз. Демек, мына театрда қойылсын үшін жазғанбыз екен, бұл іш әлі тәмамланмаған. Ул тәмамлана спектакль болғаннан соң. Шуңа күрә, әгәр дә мин бу эшне ниндидер дәрәҗәдә эшләгәнмен һәм тәмамлап бетермәгәнмен икән, аны тәмамларга үземнең мөмкинлегем бар икән, эшләгән мин аны үзем эшләмәскә тиеш мәсәлән. Шул ук вакытта бит сезнең пьесаларыгызны башка режиссерлар да сәхнәләштерә. Менә бу очракта сез режиссер буларак ул режиссерга карата ниндидер дәгъваларыгыз барлыкка килмиме? Мәсәлән, премьераны караганнан соң, менә булайрак эшләргә кирәк. Әллә инде сез аларны үзегезгә йотасыз да тыныч кына уздырасыз? Юк, театр ул, беләсезме, театр ул менә ул театрның гомумән төзелеше дә менә спектакль төзелеше кебек. Анда рольләргә бүленәсең. Менә бүген минем ролем шундый, иртәгә минем ролем тегендә. Ягъни сез үз ролегездән чыкмыйсыз. Әгәр дә миңа биргәннәр икән бу очракта, менә мин драматург ролендә икән, һәм минем пьесаны куя икән режиссер, мин ул пьесаны аңа тулысынча тапшырам. Һәм ул теләсә нәрсә эшли ала. Минем бернинди дәвам юк. Мин беркайчан кысылганым юк. Әгәр дә мин бик шат, әгәр дә мин анда кыстырмасалар, үзгәртеп язырга сорамасалар. Чөнки ул вакыт һәм бер язылганнан соң ул кыенрак. Әгәр дә үзләре нәрсәдер анда сызласылары килә икән, сәхнәләрнең урыннары белән үзгәртәсе килә икән анда, яки башкача анда ничектер миннән башка нәрсәләр үзгәртәселәр килә икән, алар рәхәтләнеп аны эшли ала. Иҗади эркинлек бу очракта. Әлбәттә, минем пьесам бит ул язылган, ул аны начар итеп куйса да, пьеса анардан начаррак булмый. Ул шул кәгазьдән чыгып шулай калачак. Сез Курчак театрына килгәнче, тамашачылар әле Курчак театрын балалар өчен театр сәхнәсе итеп күз алдылар, һәм шулай итеп кабул итәләр, шулай итеп яшәделәр. Бүгенге көндә Курчак театры сәхнәсендә өлкәннәр өчен спектакльләр куела. Булмасын Әлфия, Адәмнәр, Әлмәндәр, Элдермештән Әлмәндәр һәм башкалар. Менә бу спектакльләр өлкәннәр өчен алар үз тамашачысын тапты дип әйтә аласызмы? Әйе. Әле бер ел элек Әлфия генә, бер ел элек дигән хәле 3 елдан артык. Менә Әлфия генә булганда безнең репертуарда әле тамашачы ничектер аңышмый иде, кая килгәнен бераз белеп тә бетермий. Ничек Курчак театрында өлкәннәр өчен Әлфия нишәпмендә, хәтта язганнары бар. Әлфия Авзалованы шул кадәр мыскыл итмәсәгез, аңардан Курчак ясадыгызмыни дип, аны спектакльне карамаган кешеләр шулай язганнары бар. Килгән кеше спектакльне карап, елап, моңланып, Әлфия апаның тагын бер кат җырларын ишетеп, рәхәтләнеп кайтып китә, һәм шул кешеләр инде безнең Әлмәндәргә, Адәмнәргә, Шүрәле балетына безгә шулар хәзер инде кат-кат киләләр, йөриләр һәм безнең өлкәннәр өчен дә куелган репертуарны гаилә белән карый торган дип әйтергә мин. Репертуарны яратып йөрүчеләр әкрен-әкрен генә ул формалаша. Менә монда мин бер моментка игътибар иттем. Бәлки мин хаклыдыр, бәлки түгелдер. Мәсәлән, сезнең фикерегезчә, академия театры сәхнәсендә куя алмаган темаларны Курчак театрында куеп тормышка ашып тамашачыга җиткереп була дигән фикер. Менә шул ук Адәмнәр, әйеме, шул ук Әлфия Авзалова турында, Әлфия апаның анда 4 яшен, мәсәлән, балачагын, үсмер чагын бирер өчен академия театрында бу мөмкин түгел, Курчаклар белән бу мөмкин эш. Элдермештән Әлмәндәр академия театры сәхнәсендә барган спектакль. Аның монда күчүе нәрсә белән аңлатыла? Беренчедән монда бу ул бит инде театр җитәклисен икән, аның билет сату өчен дә җавап бирәсен икән. Без бит инде Камал театры кебек яки Тинчурин театры кебек репертуар тудырудан безгә ни мәгънә? Әгәр дә без шул ук сегменттагы тамашачыны үзебезгә җәлеп итәсебез килә икән, шул ук яшьтәге тамашачыны, без, демәк, анда булмаган әйберләр тәкъдим итәргә тиешбез. Шуңа күрә менә Әлфия Авзалова, әйе, анда ялгышмасам, Әлфия апаның 27 курчагы ул спектакльдә, 27 төрле курчагы Әлфия апаның.
Һәм бу драмада авыррак булыр, кыйнрак булыр иде аны эшләү, аның туган мизгелен әлбәттә эшләп була. Эшләп була, бала табырга була, ләкин кыйнрак, барыбер кыйнрак. Бездә аны рәхәтләнеп эшләргә мөмкин, һәм мин бу спектакль белән бик горурланам һәм яратам, һәм инде бу Әлфия апаның иҗатына рәхмәт әйтеп баш ию дип саныйм үзебез тарафыннан, үзебезнең театр тарафыннан һәм шәхсән үземнең тарафыннан. Әлмәндәр, бүгенге көндә Әлмәндәр шулай ук Академия театрында куелырга мөмкин түгел. Әлегә. Мөмкин, аны уйнарлык кешеләр дә бар, ансы талант, җитәрлек талантлар да бар, барысы да бар. Әмма тамашачыга Шәүкәт абыйдан соң Әлмәндәрне башка кеше дән кабул итү кыен булачак. Бәлки кыен да булмас, ләкин театр эчендә шундый фикер бар. Бәлки ул инде театр эчендәге генә фикердер, тамашачы күптән әзердер бәлки. Бездә Курчакта шулай әйтәм, без Курчакны ничек телибез, шулай ясый алабыз. Мин Курчакны ясаганда бер бабайның фотографиясын җибәргән идем. Бер карт бабай, хәтерләсәгез, Бибинур фильмында ул мулланы уйнаган иде, анда шундый Мамадышта хәзрәт иде бугай, бабай мәрхүм бугай инде, урыны җәннәттә булсын, мәрхүм булса. Ул Шәүкәт абыйга гомумән ошамаган. Мин рәссамга шуның фотосын җибәрдем. Менә бу бабайга ошатып ясый гәл дип. Ул ясады, ошатып ясадым диде. Ахыр чиктә бар Шәүкәт абыйга ошап калды ул. Ничектер? Менә үзеннән үзе менә ништер шулай әйтте. Без ул спектакльнең ул нөсхәдә ясарга тырышмадык, ништер аларны кабатларга тырышмадык, ләкин анда бик күп 90% без ул спектакль белән килешәбез, без ул спектакльне яратабыз, шуңа күрә нишләп яраткачтын Марсель абыйга охшамас өчен генә башка төрле куярга тиешсең әле без дип, без менә ничек без килешәбез икән Марсель абый белән, шулай уйнадык ул спектакльне. Килешмәгән җирләрендә үзгәрттек. Гадәттә генә түгел, чынбарлыкта да шулай, ир балалар алар Курчак белән уйнамый. Менә сез Курчакка нәрсә дип карыйсыз бүген? Яисә кем дип карыйсызмы сиңа? Курчак безнең өчен ул менә скрипкачыга скрипка нәрсә, безгә Курчак шул. Пианистка фортепиано, гитаристка гитара. Ул безнең коралыбыз, ул безнең уен коралыбыз. Чын Курчак артисты үзенең Курчагын бер кайчан ташлап китәргә тиеш түгел. Менә скрипкачы ничек скрипкасын саклап тотса, ул шулай саклап торырга тиеш. Һәм шундый мөнәсәбәт булганда гына Курчак сиңа әйбәт итеп җавап бирә. Ягъни яныңда җаны бар. Әлбәттә. Сез Курчак театры ул балалар өчен театр түгел, театраль сәнгатьнең аерым бер төре. Сәясәтен алып барасыз. Менә сезнең бу юлыгызда сезнең фикердәшләр, алар күпме, бармы, ни дәрәҗәдә? Шын Курчак театрын аңлаган кешеләр, әкият Курчак театрының 107 сотруднигы, хезмәткәре, моның белән килешә дип саныйм мин. Чөнки Курчак театры тарихын әзрәк белсәң, аның ничек барлыкка килгәнен белсәң, ул гомумән өлкәннәр өчен барлыкка килгән. Һәм ул менә бу театр сәнгатенең бу тармагының мөмкинлекләре шикләнмәгән. Без балалар өчен дә уйный алабыз, өлкәннәр өчен дә уйный алабыз. Без музыкаль әйберләр дә эшли алабыз, башкасын да эшли алабыз. Кирәк булса без очабыз, кирәк булса без су астына чумабыз. Безнең бернинди шикләребез юк. Универсаль театр. Шуңа күрә монда Илгиз Зәйниев менә зурлар театры ясый дип әйтү, андый сүзләрдә булган кем, ләкин бу һич дөрес түгел. Безнең репертуарыбыз, чыгарган спектакльләр хәзер саны артты. Без балалар өчен элеккегә караганда балалар өчен күбрәк чыгарабыз. Ягъни монда репертуар зыян күрмәде. Зыян күрмәде. Безнең сәхнә кич белән без уйнамый идек, сәхнә буш тора иде. Хәзер кичләрендә без күп уйныйбыз, менә өлкәннәр өчен, ягъни гаилә белән карый торган спектакльләр өчен. Бу миңа калса бер кемгә дә моннан зыян булмас. Әгәр дә менә туйдырган икән сиңа берәр драма театры, киләсең дә Курчак театрына карыйсың, бәлки бу синекедер. Бәлки син аны кабул итмисеңдер, бүтән җырмыйсың инде шул гына.
Сезнең әйткән фикерегез, бик сирәк кешеләрнең генә фикеренә колак салам, нибарысы 3-4 кеше. Сер булмаса, бу кешеләр билгелеме, һәм ни өчен бик сирәк кешеләрнең генә? Ну, әгәр дә син бөтен кешене тыңлап йөрисең икән, димәк синең үз фикерең юк инде. Шул гына. Бигрәк тә әгәр дә мин төгәл нәрсәндер үземнең шигем юк икән, мин ул мәсьәләдә гомумән киңәштереп тормыйм. Әгәр дә мин 100% биреп әйтә алам икән, әгәр дә минем шигем бар икән, мин әлбәттә колак салам. Ул төрле мәсьәләдә төрлечә. Ул спектакль куенда 3-4 кеше дип әйтү, ул гомумән тормыш, менә яшәү көн күрештә, ул әлбәттә ул хатының, әлбәттә ул әти-әнинең анда яки иң якын дусларың, алар берничә кеше генә булырга мөмкин. Спектакль эшләгәндә мин бөтен кешене дә тыңлыйм. Менә бар бит инде әйтәләр, шундый режиссерлар бар дип, мин әйткәнчә генә була дигән. Башкасы миндә андай бер юк. Әгәр дә артист нәрсәдер әйтәсе килә икән, ул әйтә. Әгәр дә аның тәкъдиме спектакльгә туры килми икән, мин һәрберсенә ник туры килмәгән аңлатам. Ник туры килмәгән аңлатам. Әгәр дә туры килә икән, мин бик рәхәтләнеп ул әйберне кабул итәм спектакльгә. Рәхмәтләр әйтеп. Шуңа күрә, чөнки спектакль ул бергә, театр бит ул бер үзең генә кыр уртасына чыгып театр ясап булмый, ул анда коллектив, ул бергә эшләргә тиеш эш. Һәм һәрберсе анда автор, һәрбер менә син монтировщик вакытында декорацияңа әз генә вакытында күчермәсен әле, спектакль тарала да китә. Менә ул да автор, бөтенесе автор. Син гардеробта кешеңне кабул итсеннәр әле дурфа итеп тамашачыңны. Ул синең бик әйбәт спектаклеңне дә карамаячак. Ул синең бик әйбәт спектаклеңа да аннарсын начар кайф белән кирип, ул аны инде менә кирпеләнеп утырачак ул синең спектаклеңдә. Шуңа күрә театр ул бер гаилә кебек, һәрберсе анда үзенең сәнгать белән шөгыльләнгәнен аңлап эшләргә тиеш. Әйе, һәрберсенең үз роле. Илгиз әфәнде, бик зур рәхмәт сезгә. Эчтәлекле җылы әңгәмәгез өчен. Киләчәктә дә үз фикерле һәм тамашачы һәр вакытта яратып йөри торган драматург та, режиссер да булып калыгыз. Уңышлар сезгә. Амин. Үзегезгә бик зур рәхмәт.